Әссәламегаләйкүм, хөрмәтле тыңлаучыларым. Мин сезнең сораулар буенча бүген Казан шәһәренең Апанай мәчетенә килдем. Миңа сорап яздыгыз, Фәгыйлә, сөйлә әле, менә Казан шәһәренең Апанай мәчетендә кешене соңгы юлга озату буенча дәресләр бара икән. Ул нинди дәресләр? Ир-атлар да шөгыльләнә аламы, әллә ул хатын-кызлар өчен генәме дип. Менә э, бүген сезнең сорауларны истә тотып килдем әле Апанай мәчетенә. Собханалла, машалла, юлым уңды, чөнки бүген, нәкъ менә бүген э, шушы дәресләрдә шөгыльләнүче ир-егетләр имтихан тапшыралар. Тырышып аяк юалар менә. Кайсы җылы җирләрен җылырга кирәк ышкап, дип әйткән уга чорнарга кирәк, әмма желательно. Чөнки ул синең җуыш килеш, син аны болай эшли алмыйсың. Минем тыңлаучыларым миннән сорыйлар, Апанай мәчетендә ир-атларны, хатын-кызларны соңгы юлга озату буенча дәресләр башлап җибәргәннәр һәм ул инде берничә ел бара икән, аңа ничек эләгергә, без менә башка регионнардан да килер идек дип. Шуңа күрә минем тыңлаучыларым үз күзләре белән күрәсе килгәч мин килдем. Мөмкин булса мине кабул итәрсез микән, күрсәтерсез микән шушы дәресләрне? Мин үзе тыңлаучыларыма җиткерер идем. Иншалла, иншалла, рәхим итегез. Безнең һәрбер кешегә ишекләр ачык, Аллага шөкер, һәрберсе килеп дәресләр ала ала. Без Ир затлар өчен дә, хатын-кызлар өчен дә соңгы юлга озату курслары алып барыла. Аерым ирләргә ир мөгаллимәбез, хатын-кызларга хатын-кыз мөгаллимәләребез аны дәресне алып бара. Бу дәресләр алар 15 сәгатьлек 5 көнгә каралган, өчәр-өчәр сәгать дәресләр бара. Шулай ук инде бер атнадан соң алар имтиханнар биреп, белемнәрне раслап, тәмамлап китәләр. Күбрәк Казан кешеләре килә һәм Казан тирәдәге яшәүчеләр килә, кемнең мөмкинчелеге бар көн саен килергә. Әмма инде чит регионнардан булган вакытта андый мөмкинчелекләр дә тудырабыз, Аллага шөкер. Аларга интенсив курс оештырыла. Алар өч кенә сәгать түгел, ә көне буе укыйлар. Ул вакытта менә 2 көн эчендә иртәдән кичкә хәтлек алар укып бетерә алалар. Андый безнең тәҗрибәләребез бар. Аллага шөкер, Чувашстан Республикасыннан, Ульян өлкәләреннән һәм дә инде Татарстаннан төрле районнардан килеп укып киттеләр, Аллага шөкер. Укучыларыбыз, безнең уку дәресләребез менә бу курс 3 ел буена инде дәвам итә. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Һәм барысы да канәгать. Инде 500 укучыдан артыграк инде чыгарылды. Шушындый сорау. Мәсәлән, мәет кайтты, мәет инде табутта, жууга рөхсәт юк, аны җирләделәр. Җиназасыз. Сезнең эшегез. Сез ничек бу очракта? Мин, әлбәттә, инде бу мәет өчен кайгырып инде, кайгырып уртаклашып, кешеләрне әйдәгез тезелегез шкафтама, хәзер инде аның өстенә җеназа намазы укыйбыз дип күмгәннән соң, бу, әлбәттә, инде искәрмә була, беренчесе, һәм дә шунда инде басып җеназаны без аның өчен укыйбыз. Кабер җанында. Кабер җанында, әйе. Әйе. Димәк, безнең шушындый нәрсә, мәет берәр төрле сәбәп белән җуылырга мөмкин булмаса, ул җуылмыйча җирләнсә, безнең өч көн бар җеназа намазын укырга. Ул вакытта, шушы вакытта җеназа намазы укыла кабере җанында, зират эчендә. Бу искәрмә шушы вакытта гына мөмкин зират эчендә җеназаны укырга. Моны бик ни алыгыз, яме, исегездә калдырыгыз. Лифафа астына була. Астына. Лифафа астына. Аерым бар курслар ир-затлар өчен, аерым курслар бар хатын-кызлар өчен. Бу курслар безнең дәвамы 5 дәрес дәвамында үтәбез. Имтихан белән бетә һәм дә инде шушы курслар бетүгә, имтиханнарны үткәч, безнең хәзрәтләребез Нияз хәзрәт, Ахмәт хәзрәтләр тантаналы рәвештә сертификатлар да тапшыралар шәкертләргә. Шулай итеп, шушы курсларда без өйрәтәбез мәетләрне, туганнарыбызны соңгы юлга ничек озатырга, ничек шушы вакыйгага ничек әзерләнергә. Ничек кәфенлекләрне әзерләргә, бөтен нечкәлекләре белән. Без монда дога укырга, Коръән укырга өйрәтмибез. Безнең бик күп бәйле эш дәресләребез, практик эшләре белән. Таныштырсагыз иде үзегез белән. Рахматуллах бәрәкәтүһ. Сез кайдан? Казаннан. Исемегез? Илшат. Әссәламегаләйкүм, сез? Валейкум ассалам, рахматуллахи баракатух. Исемем Рузаль, Казан шәһәреннән. Ага. Ә сез кайдан? Ассаламу алейкум, рахматуллахи тәгалә баракатух. Үзем мин Ту Улян өлкәсеннән һәм дә инде Казанда яшим. Үзем Илгиз исемле булам. Ә сез кайсы яклардан? Ассаламу алейкум. Мин үзем Казаннан. Радик исемле. Ассаламу алейкум, минем исемем Искәндәр. Мин Казандан. Менә сез ни өчен шушы дәресләргә килергә уйладыгыз? Менә ир-атлар бит. Белер өчен, ярдәм өчен, ярдәм итәр өчен туганнарга, якыннарга кирәк булса дип инде шул гыйлем алырга, белергә дөресен. Бүгенге көндә, әйтик, мәетне озату безнең инде олы бабаларыбызга йөкләнгән, шуңа күрә яшьләр арасыннан бу эш үтеп китеп бара. Шуңа күрә шушы гореф-гадәтләрне, шушы эшне яшьләр арасында торгызып җибәрер өчен дип, шундый ният белән шушы гыйлемнәрне алырга килдек. Сөбханалла, машалла. Ә менә сез әле бу дәресләргә кадәр мәет юдыгызмы? Әйе, бу дәрескә хәтле мәет юу туры килде. Бу дәресләрдә мин үземә бик күп файдалар алдым. Файдасы, әлбәттә, бик тиде. Чөнки кайвакытта инде барысын да белеп бетереп булмый. Шуңа күрә инде үзем мәет юу белсәм дә инде, мин шушы дәресләргә килү мәҗбүри булдым. Һәм мин шушы дәресләрдә үземә бик күп файдалы әйберләр дә алдым. Сөбханалла, машалла. Мин мәет юганым юк, но бу дәресләрдә мин күп белем, күп файда алдым. Бу дәресләргә мин гыйлемне алыр өчен, ну, үзем өчен беренче тапкыр Түгел, туганнарын юыр өчен, белер өчен юырга шуның өчен килдем. Шушы дәресләрне без үткәрәбез ел дәвамында. Безнең дәресләргә киләләр читтән дә кешеләр, бүтән шәһәрләрдән, Чувашия өлкәсеннән, Әлмәт якларыннан, Алексеевский районнарыннан, Чистайдан, Тольяттидан, төрле Димитровградлардан төрле-төрле төркемнәр җыелалар да киләләр. Безнең иң мөһим принцип нәрсә? Безгә килегез генә. Читтән килгән шәкертләргә, төркемнәргә без аерым көн багышлыйбыз, аларны иртәдән кичкә ике көн дәвамында өйрәтәбез. Алай да булырга мөмкин. Әмма дә ләкин инде безнең шушы шәһәребездә яшәгән кешеләргә иртәсен дә, кичен дә без дәресләр алып барабыз. Ир затларга эшләүчеләргә без инде кич кырын эшләрне укуларны алып барабыз. Бу дәресләр үтә 5 дәрес дәвамында. Аны инде шәкертләр белән сөйләшеп бетерәбез. Гадәттә безнең сәгать 5-тән 8-гә кадәр. Шушы вакытларда без шушы дәресләрне үтәбез. Хатын-кызлар инде аерым дәресләрне үтәләр һәм дә инде сөйләшү буенча без инде төрле вакытларга моны билгели алабыз. Бу соңгы юлга озату дәресләрен без рәхим итеп чакырабыз барча кешеләрне, намазда булган кешеләрне дә, намазда булмаган кешеләрне. Чөнки шушы соңгы юлга озату, якын туганнарыбызны җирләү, аның хөкеме фарыз кифая. Бу гамәлне без барыбыз да белергә тиешбез. Мәетләрне озатырга, туганнарыбызны озатырга соңгы юлга, бу безнең өстебездә булган төп вазифа. Шуңа күрә нинди без әле дәвердә булмастан, намаздамы, әле намазга килмәдекме, яшеме, олысымы, Без һәрберебез белергә тиеш бу гамәлне ничек башларга, ничек дәвам итергә. Хәзер сез имтихан алдыгыз инде сорау рәвешендә. Шулай бит, беренче өлеше бетте имтиханның. Укучыларыгыз бик әзерләнгән, бик тырышып-тырышып җавап бирделәр. Ә хәзер менә практика башланамы? Нишлисез хәзер? Безнең инде практика мәсьәләсе ничегрәк бара, э, имтихан. Безнең э, төп принцип шулай. Безнең шәкертләр һәр дәрес саен үткән материалны, үткән гыйлемне кабатлап баралар. Чөнки аларга үзләрендә калсын дип. Һәм дә инде практика эшендә үзләре бөтенесен кәфенлиләр, үз куллары белән, үз куллары белән җуып карыйлар, комганнарны тотып. Менә инде безнең шушы мәетләрне, манекеннарны алар башта иң беренче җуалар. Ә, Безнең бар шушындый манекеннарыбыз. Алар инде кеше сурәтләрендә, шулай итеп безнең бөтен чүпрәкләрен, бөтен губкаларын кулларында тотып, комганнарны кулларында тотып, безнең калашалар. Бөтенесе чын хәлдә кебек, безнең мәет кенә чын түгел, пластмасстан бөтен чиләкләрне ничек куярга, бөтен нечкәлекләре белән без аларны әйтеп үтәбез. Шуннан соң безнең икенче төркем инде баралар мәетне кәфенләкләрен әзерләп куеп, шушында кәфенлиләр. Һәм дә инде гадәт буенча безнең шушы кәфенлек кәфенләнеп беткәннән соң Һәр, һәр шәкертебез җиназа намазын укый. Шуның белән безнең имтиханнар тәмам. Чөнки, кызганычка каршы, безгә күп күрергә туры килә, кайбер хәзрәтләр дип, имамнар дип әйтик, җирлектә әле җиназа намазын укый да белмиләр. Кызганычка каршы, ә бу инде безнең гамәл хөкеме фарыз кифая. Димәк, җиназаның шартлары үтәлмәсә, җиназа дөрес үтәлмәсә, җәмгыять өстенә бер гөнаһ Өстәлне алачак. Алла сакласын. Нифак астына анагысы. Имтиханда шундыйрак хәл. Без инде остазлар монда кысылмыйлар. Читтән генә без карап торабыз. Кемнең нәрсә эшләгәнен һәм дә инде ул шушы дәресләрнең алуның бер билгесе. Ничек эшли башлыйлар, ничек шартларын үтиләрме, юкмы, һәм дә инде алар бер-берсен кисәтеп, төзәтеп баралар. Без инде читтән генә карап торабыз һәм дә эшләрен тикшереп барабыз. Кәфенләүчеләр, алар инде кәфенлекне әзерләп бетерүгә остазны чакыралар. Без карыйбыз, дөресме, дөрес түгелме, центровкаларны ниттеләрме, карадылар микән, бөтенесе дөрес ятамы. Һәм дә шуннан соң алар манекенны салып, аны кәфенләп куялар. Кәфенләгәннән соң без тагын карап алабыз, күз салып алабыз да, һәм шуннан соң алар инде җиназа намазын укып бирәләр. Кычкырып. Безнең шушы имтиханда без җиназа намазын укытабыз кычкырткан рәвештә. Сөбханалла, машалла, нәрсәләр генә күрергә туры килми миңа. Безнең бөтенесе чын хәлдә, куллар да ияләшен өчен. Шуңа күрә безнең инде кәфенлекләрне кискәндә дә, ир затлар да, хатын-кызлар да шушы чүпрәкләр белән ничек алар белән эшләргә өйрәнәләр, аркалары тирләп бетә, чөнки Әле бу гамәлне читтән карап торганда ул бик җиңел, әмма дә ләкин чүпрәкләр белән эшләмәгән кешегә дә ул бик авыр нәрсә тоела. Шуңа күрә практика рәвешендә бу бик кирәкле нәрсә. Аллаһумма ияка нәгъбуду ва ләкә нахфиду. Аллаһумма Аллаһумма иләйкә насъа ва нахфиду ва нурҗу рахматика ва нахша азабак ин азабак бил куфари мулхик. Шушы тәһарәт һәм дә Госел алырга һәм дә шушы Абдулла улы нигә? Таһирга. Таһирга ният кылабыз. Бу госел һәм дә әлбәттә тәһарәт алырга, я Раббым, үзеңнең рәхмәте белән кабул әйләсен. Кәфенлек әзерләү процессы бара. Иншалла, менә хәзер без мәетне салкында төреп, чыга торган юрганны җәябез өстәлгә. Шуннан соң инде мәетне тора торган киемнәр, лифафа, излар. Камис төрлечә алмашыра. Безнең менә шушы дәресләребез, безнең шәкертләребез имтиханнар бирәләр һәм дә инде мәетләрне кәфенлекләрне әзерләп куялар, мәетләрне жуып куялар. Мәетләрне жуып куйганнан соң үз куллары белән терәләр, кәфенлиләр һәм дә инде бөтен шартларын үтәп бетерү өчен җиназа намазы да укыла. Шушы имтиханны һәрбер шәкертебез кычкыртып җиназа намазы укый. Ни өчен дигәндә, без безнең гадәттә тормышта җиназа намазы укыла үз өчен дә, әмма дә ләкин имтиханда хаталар булмас өчен һәм дә инде телләрен шомартыр өчен алар безнең шәкертләр шушы җиназа намазын кычкыртып укыйлар. Яхшы кеше идеме? Яхшы кеше иде. Яхшы кеше. Бурычлары калмадымы? Калмады. Юк, калмады. Илләхи ният кылдым җиназа намазын укымакка. Идем бу хәзер юнәдем тарафына халисан лилләхи тәгалә Аллаһу әкбәр.